Хөрмәтле дуслар, без инде бүген Казанская ратуша дигән җирдә татар җырына рекламный роликлар төшерә башлыйбыз. Чип-чиста алтыннан, күзләреннән игътибар итсәгез, бриллиантлар, монда фокус не настраивается. Вот барысы да шушында 13 штук. Безнең операторыбыз Вадим Крючков. Вадим Игоревич. Игътибар итсәгез, аста менә техниклар инде безнең менә мондый круговой рельслар куя. Монда инде безнең бер кызыклы бер фитнес булырга тиеш. Казанның иң текә техниклары бүген эшли. Леша, привет. Дмитрий. Привет, привет. Һәм инде без менә шушы бөтен залны төтен белән тутырдык. Монда инде безнең махсус без төтен машинасы Хейзер дип атала. Без аны алып килдек. Ул менә гел туктамыйча гел өреп тора, яисә инде интервал белән 10 секунд өрә, 10 секунд өрми, 10 секунд өрә. Менә шундый интервал белән пс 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 итеп торырга мөмкин. Хәзер мин үземнең бүлмәне күрсәтәм. Шул җирдән минем булачак, ну, штаб дибез без инде аны. Ә менә шуннан монитордан мин бөтен әйберне сезгә күрсәтермен. Нәрсә барганын, бар, барганын, ничек булганын. Монда инде безнең микрофон. Монда артист киләчәк бу микрофонга. Микрофон, кстати, диджей Азат Зариповныкы. Монда шулай ук ярты аппаратура, ярты оборудование шушында. Вот. Без инде Алинны чакырдык, у нас специально будет запись звука. Без инде бу тавышны студияда да яздыра аладык, ләкин без моны шушында яздырырга булдык, чөнки монда бөтен булган объем язылачак. Безнең раскадровочкалар. Менә мондый патефонны алып килдек. Бу инде патефон бик зур-зур кешенең кабинетыннан килде. Аның белән дә безнең бер элемент булачак. Мин дә һәрвакыт сорау бирә идем, Радик Юльякшинның костюмлары ничек тегелгән микән? Менә аның костюмы шушында. Кстати, бөтен пошив шовны мин карап карадым. Барысы да бик югары дәрәҗәдә эшләнгән. Молодец. Чөнки кайберләре сәхнәгә теге тәп-ляп та тегергә мөмкин, но монда капитально эшләнгән сизелә, профессионалларның кулы тигән. Вот у нас звукорежиссер Алин по совместительству и Вот видите. Человек, который чистит. Человек-оркестр. Человек-оркестр, который чистит наши барсики. Вот. И вот здесь все они из чистейшего золота. Ну что ж, рельсы дособрали. Все, камера поставлена. Давай попробуем пройтись, Вадим, а? Угу. Нормально килеп чыга. Картинка отличная. Салзагич нәрсә эшләп утырасыз, әйтегез әле. Распродажа. Почем отдашь? Это бесценно, Салават Закиевич, бесценно. Бу, это не купить. Да, бу бәясез. Ребят, по возможности побыстрее. Миннән ангел ясап тормагыз. Какой я есть, такой я есть. Сразу воздух берешь, ладно? Все, снимаем? Поехали. Раз, два, три. Фирдус, не, прям эмоционально, потому что будет супер рапид. Не, по команде, по команде. Ну, нормально, у него полетел так-то. Давайте по команде. Бросай! Ты хорошо бежишь, брат. Фирдус ломает, блин, очки. Они сегодня ломаются, потому что они с вьетнамского рынка. Фирдус, ну скажи, ничегрәк сиңа съемкалар? Чакырмагыз мине бит. А? Мин лучше концертлар белән йөрим. Миңа сезнең съемкаларыгыз кирәк түгел. Ну, әйт, бу авырыш бит инде, әйт, бу съемкалар. Бумы? Авырыш дип. Син бу менә 2 сәгать эчендә рәхәтләнеп бер 20 җырны бәрә ала 20 идең. җырны бәрә идем, акча эшли идем, тамагым тук була иде, берәк матур кызлар белән таныша идем. А монда? Монда нәрсә катып утырдым. Ана берсе кукрайган, утыра. Нәрсә тормыш миндә бу? Зато... Бер шәй юк. Карагыз әле монда нәрсә ашыйлар белән. Кара. Кара. Монда бит. Акылга сыймый торган хәл бу. Юк, бар ватрушка, бар шашлычок, бар цезарь. Ну, бу... Также сегодня снимаем Радика Ильякшина. Радик, как атмосфера? Отлично. Нормально? В жизни столько борцов не видел. Ну, вообще, обстановка тебе здесь нравится? Обстановка очень крутая. Обстановка прямо очень... Я здесь хочу жить. Жить. Мне нравится здесь. Сейчас время 5 часов утра. Вы представляете, мы после концерта приехали на съемки. Вы, наверное, здесь прописались уже. Но мне именно вот это место нравится. Вот сейчас вот здесь сломает сейчас кто-нибудь, не будем. Я бы здесь остался. Все, молодец, Радик. Артист. Алин падает, что ли, там, да? А, вот сюда. На посте эти бэки темные, они давятся, светлые поднимаются, как Ну, хочешь, все, чего понял, угодно. если сделать, да, без проблем. Это ж общую можно экспозицию брать. Последний съемочный день, а и вас? Еще даже не начал сниматься, но уже 3 часа здесь, готовый, одетый, стоит. Каждый дубль снимаем, все, я думаю, нормально у нас получается. Главное, боремся за качество. Син татар теле өчен җавап Искандер абый, чуть правее, чуть секундочку правее. Оп! Все. Тишина полная. Раз, два, три. Барысы да яңадан башлана. Приготовились. Раз, два, три. Барысы да яңадан башлана. Сними. Вы видели, что она показала? Я показала так. Она сказала, ты единственный мужчина, с которым мне комфортно работать. Она сказала. Ты уж не иди туда, прямо на башлы. Хотя весьма неплохо. Ел саен татар җырында җырчылар алмаша, яңа номинацияләр барлыкка килә. Попробуем пробежаться. Поехали! Прекрасно Алина лезет там вообще прям вообще. Искәндәр абый әзрәк кенә подустал. Искәндәр абый дисең син аңа. Не знаю. Салават меня старше. Понимаете? Вопрос в чем? Я ему Мин говорил. әйтәм, Искәндәр дип әйтәм. А, Искәндәр Я абый, сиңа ничә яшь? всем Ә сиңа говорю. ничә яшь? А? Вы, сез икегез бер возрастта примерно. Юк инде. 43. Но, А, ну, 43 ме? но Салаватның тышкы кыяфәтенә карасаң, 38. как раз Ә миңа 31 мин Искәндәр дим. Нет, нет, Юк, Салават, я не в этом. тышкы кыяфәтең йөзеңә караганда, ул 45 не биреп була бит инде барыбер. Нормально. Салават, кая күрсәт әле нормально выглядим мы без. Кара минем дә чәчем бит бозылган икән. Ну что? Әле пока утларны куялар. Вроде бы все, в принципе, нормально. Хәзер әзрәк кенә контровый свет добьют. И шуның белән